Милли китапханәгә туган батыр ни өчен килгән? Әкият каһарманына төрек телен кем өйрәткән? Әлеге сорауларга хәбәрчебез Мөршидә Җихан җавап бирә. Туган батыр яңа әкият каһарманы. Ул иске яңа ел кебек. Яңа гына уйлап табылган, әмма үзе иске. Нигезендә татар халык риваятләре, мифларына таянып язылган милли каһарманның җыелма образы. Шушы көннәрдә Туган батыр милли китапханәгә килде. Төгәлрәге Туган батыр маҗараларының Туган батыр һәм Ай чәчәге дип аталган 3нче китабы тәкъдим ителде. Әкиятне уйлап чыгарасы юк. Тормыш үзе әкият бит ди язучы Зөлфәт Хәким. Әкият ул һәр нәрсәнең, һәр әсәрнең, һәр сәнгать әсәренең нигезедер дип уйлыйм. Чыгамагы әкияти. Менә сез карагыз фильмнар, нәйме? Фильмнар алар бит әкият бит инде бер уйлап карасаң. Уйдырма. Язучы язган әсәрдә ул бит инде ул уйлап чыгара аны. Ул әкиятме? Әкият. Заманында Тукай да әкият геройларын шагыйрәнә ялган ул дип искәрткән. Димәк, ышандырырлык итеп яза белергә дә кирәк. Bu яңа әкият бик кызык булып чыкты. Анда төрле геройлар бар. Ул өйрәтә балаларны инде дуслар табарга бөтен дөньяда. Милләт-ара дуслыкка өйрәткән Туган батыр төрекчә дә белә. Төрек телен өйрәнергә Төркиянең Казандагы баш консулы Угур Йылмаз ярдәм иткән. Masallar çocuklarımızın yetişmesinde. Балалар тәрбияләгәндә әкиятләрнең роле аеруча зур. Шул исәптән Туган батыр әкияте дә бик кызык. 3нче әкият безнең өчен бигрәк тә кадерле. Төп геройларның маҗаралары Төркия җирләрендә сурәтләнә. Ноябрь айында Туган батыр әкияте Истанбул шәһәрендә дә тәкъдим ителә. Бу исә Туган батыр китап киштәсендә яшәүче каһарманнардан түгел, ул гел сәфәрдә, сәяхәттә дигән сүз. Оештыручылар белдерүенчә, әкият мультфильм буларак әзерләнә. Мөршидә Җихан, Александр Ишоткин, Татарстан яңалыклары.